Хәерле кич, хөрмәтле ата-аналар. Болар бөтенесе дә бик зур хезмәт сорый. Шуңа күрә инде район башлыгы буларак минем рәхмәтләремне кабул итеп алыгыз. Ну, бу кирәк. Монсыз булмый. Без быел да аны кыскартмадык, өч көн буе калдырдык. Балалар бакчалары, төп мәктәпләр, урта мәктәпләр. Чөнки бу хезмәтне барыбер күрергә кирәк. Хәзер бик олы сөйләшеп булмый. Узган ел, хәтерләсәгез инде, мин бу сәхнәдән әйткән идем, Алла бирсә, исән булсак, иң кечеләрен Казан сәхнәсенә алып барабыз дип. Бирде менә сиңа узган ел пандемия. Өйдән дә чыгып булмады. Шуңа күрә инде нәрсәдер обещать итеп булмый. Но быел чаралар күп кенә безнең, Алла бирсә, талантлы балаларыбызны, талантлы коллективларны, көчле коллективларыбызны күрсәтү, тәбрикләү буенча юлларын табарбыз. Иң беренче рәттә инде мәктәпләр, мәктәп җитәкчеләре, мин сезгә мөрәҗәгать итәм. Һәрберегез урында тиешле анализ ясагыз, тиешле баланың хезмәтен күрегез. Әле моннан биргән, моннан биргән. Һәрбер мәктәп үзе тагын шулай ук балаларны тәбрикләп китсен иде. Бездә инде быел һәрбер баланың кулыннан тоттырып төшереп җибәрдек. Шулай ук бала сәхнәгә чыккан инде, ул буш китәргә тиеш түгел. Кем генә булса да, һәрбер бала ул талантлы. Ну, аны менә Ләйсән элек битте. Бездә бит быел зонасы була инде Йолдызлыкның. 6-7 март диелде. Анда күбрәк балаларны безгә катнаштырырга кирәк. Үзебезне күрсәтергә кирәк, сынап карарга кирәк, башка районнар белән чагыштырып карарга кирәк. Әйбәтләп ансына да әзерләнергә кирәк барыбер. Гомумән әйтәсем килә, килешәм. Актанышта барыбер инде бар яклап та талантлы балалар, талантлы шәхесләр хезмәт куя һәм бүгенге көндә белем ала. Әйтергә кирәк, сәнгатьнең һәрбер төрләрен дә өйрәнә. Шуңа күрә мин бик канәгатьләнү хисе белән карап утырдым. Алла бирса, саектырмаска кирәк. Алга таба максатлар куеп, үзебезгә зуррак баскычлар куеп, үзебезнең менә шушы кечкенә талантларыбызны үстереп, зуррак сәхнәләргә чыгарырга язсын иде һәм аларны шул зур сәхнәләрдә күреп, Сөенергә язсын иде. Сезнең белән берлектә Актаныш балалары бит болар, Актаныш шәхесләре дип, киләчәктә дә шулай шатланып яшәргә язсын иде. Рәхмәт бик зур куйган хезмәтегез өчен. Димәк, дуслар, Йолдызлык 2021 фестиваленең Гран-при иясе, икенче санлы Актаныш урта мәктәбенең Лачыннар вокаль ансамбле! Рәхим итегез! Лачын егетләрен сәхнәгә дәшәбез. Ансамбльнең җитәкчесе Татарстанның атказанган укытучысы Рәфидә Нуриәхмәтова. Ничә еллар инде алар безнең хәзер менә Актанышның данын яклыйлар. Үзебездә район эчендә икенче санлы Актаныш урта мәктәбенең Лачын егетләре. Алдагы торганнары яңа үсеп килгән кечкенә лачыннар. Рәхмәт, егетләр, уңышлар! Рәхмәт бик зур. Урта гомуми белем бирү мәктәпләре арасында безнең өченче урында Кадет интернат мәктәбе. Әйдәгез әле алкышларга тотыйк, дуслар. Кадет кызларын да чын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт. Шушылай кадет исемен горур йөртегез. Икенче урында безнең Киров урта мәктәбе. Киров мәктәбе коллективын да чын күңелдән котлыйбыз. Уңышлар, рәхмәт. Шулай ук икенче урында Сәфәр урта гомуми белем бирү мәктәбе. Рәхмәт хезмәтегезгә, уңышлар үзегезгә. Беренче урында кайсы мәктәп дип уйлыйсыз? Әлбәттә инде, Пучы, дуслар! Пучы урта гомуми белем бирү мәктәбе безнең беренче урында. Пучылылар һәрвакыт беренче булырга тиеш. Чөнки белеп торабыз, алар беренче президентыбызның авылдашлары. Район үзәге мәктәпләре арасында безнең өченче урында Актаныш технологик техникумы. Коллектив бик чын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт, уңышлар. Шулай ук өченче урында беренче Актаныш урта мәктәбе. Беренче мәктәпләргә дә рәхмәт әйтәбез, уңышлар телибез. Икенче урында икенче санлы Актаныш урта мәктәбе. Икенче санлы мәктәп кайбер фәннәрне генә тирәнтен үзләштерми, менә шулай итеп матур иттереп Йолдызчыкка да әзерләнә. Һәм инде беренче урында сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия интернат укучылары. Гимназиядә укучы егет-кызларны һәм әлбәттә инде коллективны чын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт хезмәтегезгә. Алда да иҗади уңышлар. Это ясно всем вокруг. Столько музыки и света. Ты мой друг и я твой друг. Здесь таланты состязаться не устанут никогда. Море песен, море танца, смех и радость навсегда. Созвездие солнца, созвездие света, созвездие встречи и доброй мечты. Созвездие дружбы, созвездие веры, созвездие мира, тепла и любви. Летом, осенью, весною пусть бежит за дальний даль. Мы с тобою всей душою наш любимый фестиваль. Пусть услышит песню эту вся огромная страна. Этот зал и эта сцена будет с нами навсегда. Созвездие.